Бүлеклерме? Мені Ойсылу 18 яшымда Түбен Кама шәһәренең уртасына портретымны куйдылар. Ул ярты ел шунда торды, әллә 18 кеше арасында. Булар инде имештә яшьлек шәһәрен төзүчеләр, шулар арасында мин кранчы. Иң яшь, иң яхшы, иң әйбәт кранчы. Монда әле без шул елларда бигрәк тә кызыклы хәл булды. Түбән Каманың музыка сәнгать училищесын төзедек. Бер дә авариялар булмады, ни булмады. Ул яратып эшләдем инде. 5 ел эшләгәч тә китмә диделәр. Китмә Казанга, укырга барма, сиңа квартира бирәбез диделәр. Ленинның 100 еллыгына медалена фамилияңны яздык диделәр. Ул медальне алырсың диделәр. Юк, кирәкми, берсе дә кирәкми. Только инде мин өлгереп җиттем, укырга киттем. Тукайның бик кызыклы гына фикере бар. Халык мине яратса, халык мине кабул итсә, миңа бер ни әйбер дә кирәкми дип. Менә мин шул фикер белән яшәдем инде. Халык мине аңлый, халык мине ярата, халык килә, халык бер туктасыз шалтырата. Медальләрем, орденнарым юк. Аларны алыр өчен укырга кирәкмидер, Түбән Камада төзүче булып калырга кирәк. Фәния апа, менә журналистикадан китүегезгә үкенмисезме? Мин журналистикадан шундый кызыксырау, миңа моны әйткәннәре дә бар. Мин бер качанда, бер көндә, бер вакытта да журналистикадан китмәдем. Мин кая барсам да, календарымны сатырга барсам да, һәр вакытта да татар газет журналлары турында сөйләдем. Һәм булган хәлемнән ярдәмемне күрсәттем. Мәдәни җомганы календарларны бүләк итеп тарата 11 меңгә җиткердек. Һәм үземнең, Алланың рәхмәте булсын, кайсы газетка нәрсә язсам да, нәрсә язасым килгәнне, минем төп бәхетем дә бәлки шундадыр. Миңа инде шул әнәсез әйткән журналистикадан киттегез дигәндә, мин китмәдем журналистикадан. Һәм бик нык ирекле булдым. Мин бер кашанда журналист булып, үзем теләгән әйберне, үзем теләмәгән әйберне язмадым. Минем бөтен бәхетем шундадыр. Матур кешеләр турында, милләтем турында, аның шәхесләре турында, кеше күрмәгәнрәк кешеләр турында күләгәдән чыгарып, матур итеп яздым. Бу календарымда да тарихчылар, менә Габделбарый Таймас Баттал бар бит индеме? Алар бит безнең аша кайттылар. Аннан без эшли башлаганда, календар чыгара башлаганда, әле бит безнең Гаяз Исхакый юк иде. Без аны кем икәнен дә белмидер идек. Аллаһның рәхмәте, шундый кешеләребез күп бит. Менә татарның төп теге ялгышы, менә шул үзенең геройларын, герой гына түгел, үзенең шәхесләрен белмәүдә, тарихын белмәүдә. Бит безнең менә шуларны белмәгәнгә күрә, безнекеләр күкрәк кагып, я русский, мин урыс дип, юк, без урыс түгел, юк, без урыска акыл бирергә, урысны бүгенге көндә коткарырга тиешле милләт. Без урыстан башка яши алырбыз, Айсылу. Урыслар бездән башка яши алмаслар. Авыр булыр аларга. Әле бит менә күпме ниләре яшәргә азапланалар. Безнең кызларны электреп алалар, егетләрне электреп алалар, яшәргә азапланалар. Бит берсе дә мин татар дими. Безнекеләр никтер марҗага өйләнә дә мин русский ди. Ничек русский булсын инде ул? Юк, без татар. Без матур милләт. Безнең төп бәхетсезлегебез, безнең кылган батырлыкларыбызны язып барырга тарихчыларыбыз булмауда. Гасыр башында бит инде 1802 елда татарның нәшрият ачыла. Соңрак университет нәшрияты ачыла. Һәм инде 1813 елда урыслар да типография ачалар. Алар да инде татардан калышмаска тырышалар. Татар хатыннары матур дип, маршаларда алка кияләр, аларда
шитик кие башлыйлар. Шитер инде ойсылы бу. Юк, тагын бер сорау бар. Сүз иреге бармы хәзерге заманда? Миңа калса, мин теләгәнемне язам. Теләгәнемне әйтәм. Аллаһның рәхмәте. Һәм Аллаһ мине шулай бәхетле итте. Минем әйткән сүзем халыкка барып җитә ала. Календарны чыгаруны Аллаһ Тәгалә миңа шуның өчен биргәндер. Мин сүз иреге юк дип әйтә алмыйм. Әйтә белеп әйтсәң, матур иттереп әйтсәң, йомшак итеп әйтсәң. Ник безгә дәүләт кирәк бит. Без бит урыстан ким халык түгел, без бит дәүләт тизмәгән халык түгел. Безнең бабайлар бит дәүләт тизгән халык, дәүләт тоткан халык бит безнең. Ничек без кимдәндер ким булырга тиеш? Аның шулай икәнен безнең җитәкчеләребез дә беләләр. Һәм әгәр инде Владимир Владимирович иң авыр шартларында Рөстәм Нургалишны чакырып ала икән, үзе дә төннәрендә килеп чыга икән, бер көнне Ходый Атласыйның искә алырга бардык. 21 февральдә. Туган тел көнендә. Һәм шушында кайтып җиткәч, төнге 12дә безне Казанга кертмиләр. Әйтерсеңләр инде без Ходый Атласыйның дәүләт кирәк дигән шуның өчен көрәшкән милләтчеләр белән очрашуда булып кайтабыз. Юк, без халык белән очрашуга барып кайттык. Югыйсә, безнең менә элек кенә түгел, соңгы ниләрдә дә язучыларыбыз Сталинга да хат язганнар, аннан соң да язганнар, Ленин янына да барганнар. Әгәр менә Владимир Владимировичка, без бит шундый халык, безнең дә бит сезнең кебек тигез буласыбыз килә. Бер зур болында бит бер төсле чәчәкләр генә дә, бер төрле әрекмәннәр дә үсә алмый. Болыннар төрле чәчәкләрдән булса матур була дип әйтсәк, ул каршы килмәс иде дип әйтә белмиләр. Әлеге дә баягы шул. Ул үзе әйбәттер ул, әйбәт кешедер ул. Ну, аның янындагылары камачаулыйдыр. Дип уйлыйсыз? Дип уйлыйм, әйе. Ничек инде 2025 елда Рәсәйдә бер тел, бер милләт, бер генә дин булырга тиеш дип указ язып, президент өстәленә куярга мөмкин. Ул куядыр инде, ялгыш карап та тормыйдыр, вакыты да җитми торгандыр. Бит алай булмый. Бездән башка Россия яши алмый. Без яши алабыз. Ләкин без аларның батуын, бетүен теләмибез.